Зей укучылары энергетика темасын тагында яхшырак белә башлаячак. Мәктәп укучыларының кеше академиясендә һөнәри ориентация буенча энергокласслар ачылды. Берничә ел дәвамында район мәктәпләрендә бу юнәлештә сыйныфлар оештырылган иде. Аларның саны елдан-ел арта. Проектны гамәлгә ашыруда Казан дәүләт энергетика университеты һәм Зей ГРС да ярдәм итә. У нас на данный момент обучается от нас, от Заинской ГРЭС, 14 целевиков в Казанском государственном энергетическом университете. Это люди, которые закончили наш политех, поступили к нам на работу и по направлению от нас ушли получать образование в энергоуниверситете. Не секрет, что в настоящее время не все у нас студенты, выпускники учебных заведений работают по полученной профессии. И поэтому целью ранней профессиональной ориентации как раз-таки было открытие профильных классов, с которыми мы работаем. При этом мы здесь объединили усилия и непосредственно школы, усилия нас, как Нижнекамских электрических сетей, и взаимодействие с нами это и центры занятости населения, и в том числе Казанский энергетический университет и, получается, Заинский политехнический колледж. Зейнең 27 укучысы шушы юнәлешне сайлаган. Алар атнага 2 тапкыр югары уку йорты педагогларыннан онлайн дәресләр алачаклар. Укуларның практик өлеше дә каралган. 4нче мәктәпнең 8нче сыйныф укучысы Георгий Храмков бу юнәлешне очраклы сайламаган. Әтисе Зей ГРСында хезмәт куя. Я считаю, что без энергетики не будет ничего в нашей жизни, что за энергетика будущее. Укулар тәмамлангач энергокласс укучысы имтихан тапшырып дәүләт стандартларына яраклаштырылган документ ала. Бүген уку йортлары белгечләренә әнә шулай мәктәптән үк әзерләргә кереште. Бу булачак абитуриентларга да вузлар өчен дә отышлы. Уку йортлары нинди белгеч әзерләвен алдан ук белеп торачак. Адилә Берханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.